Киләсе музыкаль күчтәнәш Тәҗәй авылына юл ала. Ырсай авылында туып үсеп, бүгенге көндә Тәҗәй авылында гомер итүче кадерле әниебез, картыебыз, кодагыебыз Харисова Зәбирә Насир кызы 2 гыйнварда үзенең күркәм 70 яшьлек юбилеен каршылый. Газиз кешебез, бүген синең өчендә, безнең өчендә якты, илаһи, зур бәйрәм. Җир йөзендә синнән дә якын, рәхимле, олы җанлы зат иясе юктыр. Кадерлебез, син һәр эштә дә тәртип һәм төгәллек яратуың, таләпчән булуың, һәр эшләгән эшне сөеп, сөенеп башкаруыңа карап ысыкланабыз. Әниебез, без сиңа 1000 рәхмәтлебез. Безгә, балаларыңа, яраткан әтиебез белән безне кадерләп, сөеп үстереп, укытып, алдыбызга куйган максатларга ирешерлек итеп тәрбияләдегез. Кызганычка каршы, сөекле әтиебез 15 ел элек безнең арадан мәңгелеккә, бакыйлыкка китте. Без аны һәрчак сагынабыз, юксынабыз. Әмма әниебез сыңар канаты белән булса да, яшәргә көч табып, йортыбызның нурын сүндермичә, безгә, балаларына, оныкларына, туганнарына терәк кирәк булып, күңел җылысын өләшеп яши. Әниебез алдында баш иябез. Туганнар, дуслар, хезмәттәшләре, авылдашлары арасында да зур абруй яулады. Үз эшенең остасы, ярдәмчел, туган җанлы булганга аны ихтирам итәләр. Газиз кешебез, алдагы көннәрдә дә алдыңда торган хыялларың тормышка ашсын. Тәнең таза, рухың нык булсын. Киләчәктә дә безнең белән балаларың, оныкларың, якыннарың, туганнарың белән бергә ныклы сәламәтлектә, мул тормышта, күңел тынычлыгында озын, бәхетле гомер кичерергә язсын. Без бәхетле әни син булганда, безнең өчен üzülеп торганда, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа, бүген 70 яшең тулганда. Гомерләрнең кадерен белеп кенә, яшә әле җирдә куанып, сәламәт бул, борчу хәсрәт күрмә, тормышларың торсын нурланып. Иң изге теләкләр белән кызларың Айгөл, Гөлназ, кияүң Илдар, яраткан аныкларың Рөстәм, Регина, кыдаң Фәрит, кыдагыең Тәнзилә. Хөрмәтле юбилярыбыз Зәбирә Насир кызы, күркәм юбилейгыз уңаеннан сез балаларыгыз тарафыннан бүген бик тә җылы эчтәлекле котлау хаты алдыгыз. Киләчәктә дә шулай кадер-хөрмәттә, алардан тик ягымлы сүзләр генә ишетеп, бәхеткә, шатлыкка төренеп яшәргә язсын. Uzada күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белә, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп.
өчен ғұрурлы соқландыра барыбызны сендә булган сабырлык теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса